Балалар кулыннан килмәгән эшләр белән мавыгырга ярата. Бу аларга үсәр өчен бердән-бер мөмкинлек. Әлеге гыйбарәнең авторы Италия балалар язучысы һәм журналист Джанни Радария моңа чын күңелдән ышанган. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Бүген без бурычлар һәм максатлар турында сүз алып барырбыз. Алдагы минутларда. Инглизчә сабуллашу. Татарстан чыгарылыш сыйныф укучыларының соңгы бердәм дәүләт имтиханы ничек узган? Ярты еллык планнар ни өчен Мәгариф министрлыгы җәмәгатьчелек фикереннән башка булдыра алмый? Цифрлы ярдәмче. Республика мәктәп укучыларына нинди яңалыклар әзерләгәннәр? Татарстанда бөтен Россиядә кебек үк бердәм дәүләт имтиханнары тәмамланды диярлек. Төп периодтагы имтиханнарның соңгысы инглиз теле иде. Дөресрәге, инглиз теленнән имтиханның икенче сөйләм өлеше. Республикада әлеге дәүләт аттестациясын уздыруга 50дән артык кабул итү пункты оештырылды. Имтиханны барлыгы 2500-гә якын чыгарылыш сыйныф укучысы тапшырды. Алар арасында быел мәктәпне тәмамлаучылар гына түгел, имтиханнан башка телләрне сайлаучылар да булган. Татарстан мәктәп укучылары тагын нинди чит телләргә өстенлек бирә? Хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова белеште. Ниһаять, чыгарылыш сыйныф укучылары өчен бу җәйнең авыр этаплары ахырына якынлаша. Чыннан да, быел мәктәпне тәмамлаучылар өчен аеруча авыр ел булды. Укуның дистанцион режимга күчүе, быдиларның бер айга кичектерелүе әлбәттә аларны нык борчыды. Әмма шуңа да карамастан укучылар кәефләрен төшермиләр. Имтиханга әзерлек 2 ел дәвамында барды. Мин 10-нчы сыйныфтан шөгыльләнә башладым. Репетиторлар белән әзерләндем. Авыр булды, чөнки спорт һәм имтиханга әзерлекне бергә алып барырга кирәк иде. Ләкин нигездә 2 ел эчендә мин бу фәнне яхшы үзләштергәнмендер дип уйлыйм. Һәм бүген имтихан тапшырырга тулаем әзер. КФУга укырга керергә телим. Казанның 139-нчы гимназиясендә инглиз теленнән имтихан башлануга санаулы минутлар гына калып бара. Белүегезчә, бу сайлап алу фәне. Кемнәр киләчәктә тормышын чит телләр белән бәйләргә тели, шулар гына аны тапшыра. Андыйлар бик күп. Инглиз теленнән имтихан тапшыручыларның гомуми саны 2163, шуларның 2056-сы быелгы укучылар, 99-ы исә узган елны мәктәпне тәмамлаучылар. Калган 7 укучы урта һөнәри белемлеләр. Без мәктәптә сынау имтиханнарын тапшырып карадык. Күбесенчә үзебез өйдә әзерләндек. Мин онлайн мәктәптә шөгыльләндем. Төрле вебинарлар карадым. Миңа булай күпкә уңайлырак булды. 139-нчы гимназиядә имтихан тапшыру өчен барлыгы 20 аудитория. Шуларның 12-се әзерлек аудиториясы. Анда имтихан материалларының тулы комплектын бастырып чыгару технологияләре кулланыла. Калган 8 аудиториядә имтихан тапшырылачак. Имтихан материалларын сканерлау һәм файлларны тапшыру штабта башкарыла. Җавапларны язу өчен махсус аппарат программа чаралары кулланыла. Биредә 100-гә якын хезмәткәр эшли. Бу ел әлбәттә катлаулы булды. Шулай да укучылар әзерләнгәннәрдер дип уйлыйм. Чөнки аларның өстәмә айлары бар иде. Кичә алар язма өлешне инде тапшырдылар. Мөгаен үзләрен тикшергәннәрдер. Һәм бүген алар телдән имтихан тапшыралар. Һәм бу аларның беренче генә имтиханы түгел. Алар инде имтиханны яхшы тапшырырлар дип өметләнәм. Имтихан 2 өлештән тора. Беренчесе имтиханны язмаша тапшыру. 3 сәгать дәвамында бара. Бу өлештә укучылар барлыгы 80 балл җыя алалар. Икенчесе имтиханны телдән тапшыру. Әлеге этап нибары 15 минут бара. Монда исә 20 балл тупларга мөмкин. Башка чит телләрне дә үзләштергән укучылар бар. Немец, француз, испан телләреннән дә бердәм дәүләт имтиханнары үтте. Немец телен 29, француз телен 11, испан теленнән 1 укучы быди тапшырды. Быел үзенчәлекләр әлбәттә бар. Коронавирус йогышы булу сәбәпле. Укучылар метр ярым дистанциядә утыралар. Битлек һәм перчаткаларда барысы да. Укучылар да, укытучылар да. Гимназиядә имтиханга әзерлек этабын Татарстан Мәгариф һәм фән министры Рәфис Бөрханов килеп күрде. Укучылар белән аралашты, кәефләрен сорашты. Барлык аудиторияләрне дә карап чыкты. Нәтиҗәләр былтыргы ел белән чагыштырганда, менә бу 4 фән буенча информатика, география, әдәбият, рус теле буенча 3 фәннән былтырга караганда югарырак, ул география, рус теле, әдәбият. Инде информатика буенча аз гына кимрәк, бәлки әле без өстәмә группалар имтиханны биргәч, ул да киләсе елга былтыргы нәтиҗәләр белән минемчә бер тигез булыр.
Рәфис Бирханов бүгенге шартларның имтихан бирүгә бернинди комачаулыгы юк икәнен искәртте, чөнки оештыру этабы 100% әзерләнгән, һәр бала күз уңында тотыла. Бер айга азайтылган сынау имтиханнары инде тәмамланды. Бар тырышлыгын куеп әзерләнгән укучыларга тиешле балларын күреп сөенергә насыйп булсын. Киләчәктә үзләре сайлап алган югары уку йортларында укып, теләгән белгечлекләренә ия булсыннар. Соңгы ярты елда мәгариф өлкәсендәге төп юнәлешләр нидән гыйбарәт булды һәм алар ничек тормышка ашырылды? Бу хакта Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы каршындагы иҗтимагый советта сөйләштеләр. Әлеге утырышлар традициягә үрелә бара, әмма шулай да алар зур әһәмияткә ия. Министрлык җәмәгатьчелек карарына һәр ярты ел саен төп бурыч һәм максатларны чыгара. Татарстанлылар үзләре тавыш бирә, яисә башка әһәмиятлерәк мәсьәләне тәкъдим итә ала. Бу балалар бакчасында урыннар санын арттыру, белем бирү йортларын ремонтлау, белгечләрнең квалификацияләрен күтәрү. Аерым алганда бурычларны сайлау буенча дәүләт хезмәтләре порталындагы онлайн сораштыруда 5000-нән артык кеше тавыш биргән. Әлеге эшкә шулай ук белгечләрне һәм җәмәгать эшлекләрен дә җәлеп итәләр. Татарстанлылар нинди бурыч һәм максатлар сайлаган һәм алар тормышка ничек ашырылган? Бу хакта киләсе репортажда. 3 яшькә кадәрге балаларны мәктәпкәчә белем бирү оешмаларында урыннар белән тәэмин итүне 20 меңнән 23 меңгә кадәр арттырырга планлаштыралар. Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгының иҗтимагый совет утырышында шулар һәм башкалар турында фикер алыштылар. 104 өстәмә белем бирү оешмасының 129 аерым торучы бина яки биналарның бер өлеше бар. 50 өстәмә белем бирү оешмасының үз бинасы юк. Алар гомуми белем бирү оешмаларында урнашкан. 2019 елда 53 белем бирү оешмасының агымдагы ремонтына 10 миллион сумнан артык акча тотылган. 2019 елда капиталь ремонт 6 бинада булган. Буа, Биектау, Зәй, Алабуга, Түбән Кама районнарында һәм Казан шәһәренең авиатөзелеш районында. Иҗтимагый совет утырышы онлайн форматта узды. Һәр вәкилнең чыгышыннан соң аңа сорау бирү мөмкинлеге дә тудырылган иде. Сораулар тынмады. Һәр сорауга да тиешенчә җавап бирелеп барды. Хәзер мондый глобаль үсеш шартларында белем бирү оешмалары саны арта. Без чыгарылыш сыйныф укучылары эшсез кала дип әйтә алмыйбыз. Бердән бер нәрсә, бәлки нинди дә булса сәбәпләр аркасында күпмедер вакыттан соң алар эштән китәргә карар кылырлар. Әмма белем бирү оешмаларын тәмамлагач, аларның һәр кайсының исемнәрен эшкә керәчәк оешмаларга беркетәләр. Утырышның төп яңалыгы исә Татарстан Республикасы дәүләт хакимияте башкарма органнарының максатларын һәм бурычларын халык алдында формалаштыру. Аларның үтәлеше иҗтимагый контроль проектын гамәлгә ашыру булып тора. Элегрәк проект кысаларында халык экспертлар белән бергә 2020 елга Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгы өчен бурычлар формалаштырган иде. Татарстан Республикасы дәүләт хезмәтләре порталында бурычларны сайлау буенча онлайн сораштыруларда 6000-гә якын кеше катнашкан. Милли проект кысаларында яшь ярымнан алып 3 яшькә кадәрге балалар өчен өстәмә чаралар булдыру буенча чаралар гамәлгә ашырылачак. Хәзерге вакытта Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының 983 номерлы күрсәтмәсе расланган. Алар тарафыннан финанслау күләме 22 мәктәпкәчә белем бирү оешмасы төзелеше билгеләнгән. Финанслау күләме 5 миллиард сумнан артык тәшкил итә. Шул исәптән 1 миллиард 249 миллион сум Россия Федерациясе бюджетыннан. Барлыгы 5030 мәктәпкәчә урын булдыру планлаштырыла. Шул исәптән яшь ярымнан алып 3 яшькә кадәрге балалар өчен 2525 урын исәпләнгән. Тавыш бирүне исәпкә алып, 2020 елга күп кенә бурычлар һәм максатлар куелган. Капиталь ремонт таләп ителми торган мәктәпкәчә белем бирү оешмалары өлешен 73-тән 78%-ка кадәр арттыру. Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгының коррупциягә каршы сәясәтен тормышка ашыру гамәлләре турында хисаплар. Өстәмә белем бирү оешмаларының 100%-на үз биналары булуга анализ ясарга һәм өстәмә белем бирү мәгариф оешмаларында капиталь ремонт һәм реконструкция үткәрү буенча тәкъдимнәр кертеләчәк. Мондый форматта беренче тапкыр без иҗтимагый совет җыябыз. Моңарчы беркайчан да мондый форматта җыелмадык. Әмма бу катлаулы чорлар безгә яңа җиңел булмаган карарлар таләп итә.
Бу безнең өчен яңа эш формасы. Без бүген 2020 ел өчен кайбер нәтиҗәләрне ясыйбыз. Шулай ук балалар иҗтимагый берләшмәләре эшчәнлеге аша балаларны социаль әһәмиятле эшкә һәм проектларга җәлеп итү өлешен 80%-тан 83%-ка кадәр арттыру да каралган. Муниципаль психологик, педагогик, медик социаль үзәкләрнең һәм психологик, педагогик хезмәтләрнең эшчәнлегенә анализ ясарга һәм аларның эшчәнлеген камилләштерү буенча методик тәкъдимнәр эшләргә, һөнәри белем бирү оешмалары, заманча инфраструктура һәм яңа укыту лаборатория җиһазлары белән тәэмин ителгән квалификацияле кадрлар әзерләү өчен ресурс үзәкләре санын 37-дән 41-гә кадәр арттыру бурычлары да гамәлгә ашырылачак. Татарстан мәктәп укучыларының үз цифрлы ярдәмчесе барлыкка киләчәк. Ул нәрсәдән гыйбарәт? Бу хакта традицион кызыклы тәнәфес рубрикасында Нияз Рахман сөйләп үтәр. Сәлем дуслар, бердән дәүләт имтиханнары ниһаять артта калды һәм буш вакытны бераз интернетта да булган вакыйгаларга да сарыф итсәгез була. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм без сезгә кызыклы хәлләр хакында сөйләрбез. Татарстан укучыларының ярдәмчесе барлыкка киләчәк. Республиканың цифры министрлыгы яңа кушымта әзерләй. Ул мин укучы дип атала. Шунысы кызык, әлеге ярдәмче балаларга чыннан да файда китерәчәк диләр. Министрлыкта ул билгеләрне карап барырга, көндәлек план төзергә, өстәмә түгәрәкләр хакында мәгълүмат җиткерергә булышырга тиеш. Эх, бу ярдәмче эшләре эшли торганда булса, алтын бәясенә тең булыр иде. Алгебра, 6 примеров и 4 задачи. Физика, 3 параграфа. Каникул вакытында эшләргә яратучы мәктәп укучылары хакында бер сөйләгән идек инде. Менә тагын яңа геройлар. Тукай районының ярыш хуҗалыгында 14 укучы хезмәткә чыккан. Бер төркеме ындыр табагында, икенчеләре терлек карый, 4 укучы көтә икән. Әлеге малайлар сүзләренә караганда, көтүгә беренче тапкыр гына чыгулары түгел, алдагы елларда да шыбыркы шатлаталар. Кечкенәдән маллар янында үскәч, авырлыгын күрми яшь көтүчеләр. Эрнест, Эльвир, Руслан һәм Азат бушка ашаталар, әле акчасын да түлләр бит дип шаярталар. Спасибо тебе, Петров! Хыялны чынга ашырырга бер кайчан да соң түгел. Азнакай шәһәрендә яшәүче 88 яшьлек Флюра апа самолетта оча. Аның бу хыялын тормышка ашырырга кызы булыша. Шәһәр өстеннән очкан самолетны күреп, бер очып карыйсы иде дип кызыгып калган идем ди. Туган көнемә кызым уйламаганда шундый зур бүләк ясады дип уртаклаша Флюра әби. Теләк бар икән, күккә дә күтәрелергә була. Иң мөһиме, курыкмаска гына кирәк. Новосибирск өлкәсенең Пессы дигән авылында 9-нчы сыйныф укучысы Юрий Крысов элемтә баганасы төзи. Аны да бу адымга шулай ук хыялы этәрә. Баксаң, балай кечкенәдән җырчы булырга хыяллана, тик менә начар интернет кына маңа киртә булып тора. Нәтиҗәдә ул көчәткә җайланмаларны кулланып, 10 метрлы багана утырта. Бу эштә авылдашлары да ярдәм итә. Хәзер Юрий куйган элемтә баганасы 3 йортка интернет тарата икән. Малай исә үзе яздырган җырлары интернет курсларга җибәреп танылу алмакчы. Бәлки яңа җырчы түгел, инженер һөнәре турында уйланырга кирәктер. Как же вы не понимаете, что при таком поступательном движении векторная сила будет стремиться к нулю? Все это бред! Бред! Вы же толкаете науку вспять! Сәхифәдә күңелле хәбәр белән төгәллек әле. 1 сентябрьдә мәктәпләрдә уку гадәти форматта булачак. Бу хакта Россия мәгариф министры Сергей Кравцов хәбәр итте. Без барлык мәктәпләрдә дә ачылуга әзерләнәбез. Традицион линейкалар оештырылачак. 1 сентябрьдән традицион классик укыту формасы турында сөйләшәбез. Без лицензион укытуны кертергә планлаштырмыйбыз ди ул. Шулай ук министр сыйныф җитәкчеләре 1 сентябрьдән 5000 сум күләмендә өстәмә түләүләр алачагын хәбәр итте. Димәк, яшибез һәм кыңгырау, шалтыравын көтәбез. Школа станет для вас родным домом на 11 лет. В школе вы узнаете много нового, интересного. Бүгенгә менә шулар иде. Булган яңалыкларыгызны, язмаларыгызны безгә дә җибәрегез. Очрашырбыз. Социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызда сездән дә мавыктыргыч язмалар һәм кызыклы комментарийлар көтеп калабыз. Керегез, тапшыларның кабатлауларын, сюжетка керми калган кадрларны һәм фотографияләрне карагыз.
Цивилизациянең төп бурычы кешене фикерләргә өйрәтү дип әйтәйди Америка уйлап табучысы Томас Алва Эдисон. Сез дә әлеге гыйбарә белән килешәсездер дип уйлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр.